Эшлим дисәң, эшләре бар, йоклыйм дисәң, ялы бар. Каравылчы эше авыр, йокларга гына вакыт бар. Ау җирдә дә йокладым, тегәрдә дә йокладым. Бөтен кеше кайтып киткәч, рәхәтләнеп йокладым. Ау җирдә дә йокладым, тегәрдә дә йокладым. Бөтен кеше кайтып киткәч, рәхәтләнеп йокладым. Бөтен кеше кайтып киткәч, рәхәтләнеп йокладым. Язмыш мине күп йөгертте, эштә узды көннәрем. Каравылчы эше аша белмәдем акча тегәрен. Ау җирдә дә йокладым, тегәрдә дә йокладым. Иртән торып тышка чыксам, язганым кузгалмадым. Ау җирдә дә йокладым, тегәрдә дә йокладым. Иртән торып тышка чыксам, язганым кузгалмадым. Иртән торып тышка чыксам, күкәем дә калмаган. Шушы матур бәйрәмемә мине хөрмәт итеп килгәнегез өчен барыгызга зур рәхмәт. Бу беренчесе. Икенчедән, шушындый җылы һәм сызгырулы алкышларыгыз өчен зур рәхмәт. Һәм өченчедән, иң мөһиме, алып килмәгән чәчәкләрегез өчен өчләтә мең рәхмәт. Бик зур рәхмәт. Аллага шөкер, бик матур агрофирма ачтык, бик матур итеп эшләп киләбез. Хәтта лозунгыбыз да бар. Агрофирма Салават, китерегез хайваннарны, хайваннарга без бик рад. Дибез шундый. Авыл хуҗалыгын сөтсез берничек тә күз алдына китереп булмый. Шуңа күрә иң беренче чиратта сыер фермасын төзедек. Ул фермада зурлап бер сыерны үстерәбез. Инде әлеге өлкәдә сөт алыр өчен, савымның күләмен арттырыр өчен миңа самый главный кеше доярка кирәк булды. Мин күп эзләмәдем, әллә кайда да йөрмәдем. Үзебездән эстрададан гына алдым. Персоналны шуннан гына җыйдым. Мин инде аны бик яратам. Ул бик матур итеп эшли. Һәм мин аны һәрвакыт кунаклар каршысында чакырганда да матур итеп тәкъдим итәргә яратам. Минем сыер савышымны, менә дигән сыер савышымны кабул итеп алыгыз. Мин аны болай дим. Сауган ние сөт керә, каршыгызда Әлфинә, әйдәгез. Әйдә, Әлфинә, барыгыз.